темный, но достаточно хорошо сохранившийся рукописный Коран. Бу 17-нче гасырдан сакланып килгән Коръән кулъязма Госман империясында булдырылган. Монысы китапхана коллекциясының иң кечкенә Коръәне. Ул шырпы тартмасы кадәр дә юк, махсус сумкада саклана. Әлеге изге китап 1690 елда дөнья күргән. Ул иң борынгысы. Күргәзмәдә Россия, Иран, Төркия басмалары бар. Үзенә күрә кечкенә форматлы һәм алтын бизәкләр белән Төркиядә кулланылган кара белән күчерелгән Коръән. Һәр Коръән китабының үз тарихы. Әлеге китапны археологлар 1998 елда Оренбург өлкәсендә экспедиция белән барга чалып кайтканнар. Аны белгечләргә Әмирхан авылында яшәүче бер гаилә тапшырган. Рус-төрек сугышы вакытында безнең татар кешесе инде шул рус гаскәрендә булган кеше Төркиядән үзенә хатын алып кайта. Төрек кызы һәм инде бирнә буларак инде мин аны үзе белән менә шул истәлек итеп үзләренең Төркиядән Коръән алып килә. Бу мөселман дөньясындагы иң беренче басма Коръәннәрнең берсе. Изге китап 1804 елда басылып чыккан. Ул гасыр ярым дәвамында 1950 елга кадәр үзлексез укылган. Соңгы хуҗаларыннан берсе бу Коръәнне хатым кылдым дип язган һәм һәр хатым кылдым, димәк укып бетердем. Һәр ел сайын кайчан укып бетергән теркәп барган. Биредә изге китапның уникаль кулъязмалары һәм басма үрнәкләре генә түгел, аның тәфсирләре дә бар. Моннан тыш, яшь рәссамнарның да эшләре тәкъдим ителгән. Коръән алар өчен илһам чыганагы. Без рәссамнар белән дә китапларны да яңаша күрсәтергә өйрәндек. Һәм кешеләргә дә бик ошый, монда һәр даим чаралар да узып тора, кешеләр дә йөри, экскурсиялар да йөртәбез. Күргәзмә ачылышы кысаларында Коръән бастуырының заманча тенденциялары темасына да әңгәмә кырдылар. Белгечләр изге китапны гарәп телендә укуы авыр, шуңа күрә шәрехләр һәм аңлатмалар белән җиңеләйтелгән тәрҗемәләр кирәк дип саный. Коръән ул инде милли телләрдә булырга тиеш. Беренче чиратта рус телендә, чөнки рус телендә күп укыйлар. Менә шуңа күрә дә бүгенге көнне рус телле һәм татар телендәге Коръәннәрнең мәгънәсен әзерләү бик актуаль проблемаларына санала. Күргәзмәне Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен рәсми кабул итүгә 1100 ел тулуга багышлап оештырганнар. Уникаль изге китапларны җәй айлары дәвамында күреп булачак. Лиана Бәхтиева, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы.